Төнге 6-дан башлап яңалыклар туплыйбыз, кызыклыларын җыябыз, калганнарын күрмибез. Эшкә ашкынып киләбез, микрофонны сагынып, эфирларга йөгерәбез, сөртенеп һәм абынып. Яңалык, яңалык, сезгә бездән яңалык, без сөйлибез, сез тыңлыйсыз, көндә мөһим яңалык. Яңалык, яңалык, сезгә бездән яңалык, без сөйлибез, сез тыңлыйсыз, көндә мөһим яңалык. Хәбәрчеләребез килә безгә ярдәмгә һәшап, алар кебек дәртлеләрне табылмассыз беркайчан. Свежий язмалар әзерли, чараларга йөгерә, һәр чак элемтәдә булып, бар җиргә дә өлгерә. Яңалык, яңалык, сезгә бездән яңалык, без сөйлибез, сез тыңлыйсыз, көндә мөһим яңалык. Яңалык, яңалык, сезгә бездән яңалык, без сөйлибез, сез тыңлыйсыз, көндә мөһим яңалык. Бергә булып, бердәм булып, безгә ясын эшләргә, күп еллар хәбәр җиткерик безне тыңлаучыларга. Сәгать саен сезнең белән кызыклы яңалыклар, Айнур, Артур һәм Люция, Гөлназ, Камилә, Гөлнар. Яңалык, яңалык, сезгә бездән яңалык, без сөйлибез, сез